Исәнмісіз, эфирда яңалыклар шығарылышы, студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында. Шолыға эш сәфәре белән Рөстәм Миңнеханов килде. Ул икмәк пешерүдә яңа технологиялар белән танышты. 28-11 йорты янында шүплек барлыкка килгәнне өчен шүпне түгүче юк. Шәһәрдәшләр әлеге зар белән Шалытовның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Түбәне ямаганнар, ләкин сыйфатын ашар. 39-03 йортында яшәүчеләр яңгырдан соң фатирларын су басуга зарлана. Урынга Лилия Гатина чыкты. Икмәк пешерүдә яңа технологиялар. Шолыга эш сәфәре белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Ул Шолы икмәге предприятиесендә булды. Президентка яңа технологияларны тәкъдир иттеләр. Иңелек Рөстәм Миңнеханов Шолы икмәге предприятиесендә клендерлар пешерү линиясе эше белән танышты. Инде берничә атна биредә яңа технологиялар кулланып эшлиләр. Шоковая заморозка дип атала, ягъни тиз арада суыту. Бу Россия күләмендә масштаблы проект. Для того, чтобы быстро образовалась поверхностная корка ледяная за минимальное время и предотвратить таким образом испарение влаги, что влияет в будущем на готовое изделие, на качество, влажность, срок хранения, все показатели. Чем быстрее это происходит, тем лучше качество конечного изделия. Икмәк эшләнмәләре сыйфатына аның нинди орлыктан пешерелгән булуы да йогынты ясый. Быел Татарстанда уҗым культуралары шу белән бәйле проблемалар булды. Әмма шуңа да карамастан Татарстан президенты уңыш мул булыр дигән фикердә. По яровым культурам мы считаем, что если все технологические процессы и погодно-климатические условия будут такими, которыми мы планируем, то урожайность будет достойная. Заранее говорить нельзя, но надежды такие высокие. Татарстан президенты мул уңыштан тыш заманча предприятиеләрнең яхшы эшчәнлегенә дә өмет баглый. Җитештерүдә яңа технологиялар белән танышып, ул сыйфат, кеше хезмәтен минималь куллану һәм нәтиҗәлелеккә лаеклы бәя бирде. Ләйсән Ханова, Константин Величко, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Моннан 50 ел элек 1969 елның 17 июлендә КАМАЗ заводына беренче таш салынган. Бу ил күләмендә истәлекле дата. Ташка биредә КАМА автомобиль батыры төзеләчәк 1960-1974 дип язылган. Әлеге сүзләр бүген дә күпләр күңелендә. Хәзерге көндә КАМАЗ йөк машиналары ясап чыгару тармагында эре предприятиеләрнең берсе. Ул Россия, якын һәм ерак чит илләрдә 100дән артык компанияны берләштерә. Завод ачылганнан бирле барлыгы 2 миллион 240 меңнән артык йөк машинасы ясап чыгарылган. Әлеге тармакта Россия базарының 45% КАМАЗ өлешенә туры килә. Шәһәр уртасында шүплек калдыкларны инде айга якын түкмиләр. Шундый зар белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда 28-11 йорты янында универсамга терәлеп диярлек шүплек ясалган. Ләйсән Ханова дәвам итә. 28-11 йорты янында шүплек көннән көн зурая. Нишләргә дә белмибез дип зарлана йортта яшәүчеләр. Калдыкларны түгүче юк диялар. Такая антисанитария в центре города, вид на один из главных проспектов на Автозаводске, мне кажется, это просто позор для города, для нашего. Безнең иҗат төркеме эшләгән арада урынга шүп түгү машинасы килде. Шүплек универсам янында ук. Бинада күп кенә кибетләр урнашкан. Арендаторлар шактый. Шүпне нигездә кибетләр чыгара булып чыкты. Шәһәрдәшләр бу хакта төгәл белә. Исләр килә, бомжлар анда октаралар, шешеп бетерәләр бөтен җиргә. Җил булганда, яңгыр жауга шаннан вообще җил белән өйгә керә запах, тәрәзәне ачып булмый. Контейнерлар тулы булу сәбәпле калдыклар җыелган. Шүп чыгару белән бәйле проблемаларыбыз бар иде дип, хәлгә ачыклык кертте универсам вәкиле. Безнең чуть-чуть әзгенә проблема булды инде. Һәр проблеманы решать иттек. В дальнейшем все нормально, Алла бирсә булыр. Мондай мусорлар булмас дип уйлыйм инде. Бер шүплек проблемасы хәл ителде, ләкин икенчесе әле кала бирә. Менә бу төзелеш калдыклары бирдә инде шактый озак ята ди шәһәрдәшләр. Кибет администрациясе әлеге проблеманы якын арада хәл итәргә ышандырды. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов. Яңалыклар.
39-03 йортында яңгырдан соң 5-нче һәм 4-нче каттагы фатирларны су баса. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда бу хәл соңгы вакытта еш була. Төбәк капиталь төзекләндерелде, тик эшләрне сыйфатлы башкармадылар дигән фикердә шәһәрдәшләр. Урынга Лилия Гатина чыкты. Бу кадрларны яңгыр яуган вакытта төшереп алганнар. Су түшәмнән һәм стеналар буенча ага. 39-03 йортында яшәүчеләр әйтүенчә, ул башта балконнарга үтеп кергән, аннары бүлмәләргә дә җиткән. Көз көне күп катлы йортта капиталь ремонт ясалган булган. Түбәне дә алыштырганнар, тик файдасы юк ди Рәмзия Садриева. Я звонила на горячую линию, с горячей линии сказали, будут звонить, звонка не последовало, звонила в жилищную компанию, звонок это сделала, никаких последствий не было. 5-нче каттагы фатирлар гына түгел, 4-нче каттагылары да зыян күргән. Рәмзия Садриева сүзләренә караганда, ул күптән түгел генә бүлмәләрдә ремонт ясаган булган. Хәзер алга таба ни эшләргә икәнен белми. Хезмәт күрсәтүче оешмада проблема турында беләләр. 39-03 йортында яшәүчеләрнең гаризаларын кабул иткәннәр. Мәхәллә идарә итү компаниясының директоры Ришат Нуруллин әйтүенчә, түбәне төзекләндерү эшләре өлешчә генә башкарылган булган, әлегә ремонт төгәлләнмәгән. По вопросам качества, если есть претензии у жителей, могут обратиться к нам. Мы направим соответствующие письма в нужные инстанции. То есть просьбу жителей исполним. Шәһәрдәшләргә мәхәллә идарә итү компаниясына гариза язырга кирәк. Белгечләр мәгълүматны фатирларга килгән зыянны каплау өчен подряд оешмасына тапшырачаклар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Якын арада Чаллыда АБВГД-2 дип аталучы мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе ачылачак. Ул полилингваль белем бирү учреждениесе буларак сафка бастырылды. Чаллыда бүгенге көндә 34-нче һәм 106-нчы балалар бакчалары бу тирәлектә эшли инде. Ягъни белем һәм тәрбия процессы татар, рус, инглиз телләрендә алып барыла. Моннан тыш Чаллыда 1224 балага исәпләнгән полилингваль мәктәп ачу турында да сүз бара. Анда балаларны 1-нче сыйныфтан кабул итәчәкләр. Уку татар, рус һәм инглиз телләрендә алып барыла. Бу йорты полилингваль бакчаларда алып барылган юнәлешне дәвам иттерәчәк дип белгечләр. Белем учагында 5-нче сыйныфтан балаларга тагын бер өстәмә тел – Кытай, немец яки француз теле өйрәтү күздә тотыла. Телләр темасын дәвам итеп, мәчетләрдә эшләүче имамнар татар телен белергә тиеш. Диния нәзарәтенең Аксакалар шурасы моны квалификацион таләп итеп карарга тәкъдим итә. Дини эшчәнлек алып баруга шәһадәтнамә биргәндә имамның татар телен белүе мәҗбүри итеп куелырга тиеш дип исәпли Аксакаллар. Бу дин әһелләренә татар телен өйрәнүгә этәргеч бирәчәк. Әлеге мәсьәлә мөфтият президиумы караганнан соң диния нәзарәте пленумына чыгарылачак дип хәбәр итә нәзарәтнең матбугат хезмәте. Буңга менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр. Почему в сочинении «Как я провел лето» ты написал одно предложение? Бегал с родителями по магазинам в поисках школьной формы. А чего? Дети, куда мы идем за формой? В магазинах «Пеплас» всегда модная и качественная одежда для школьников и школьниц.